Зүбәйір ауылына академик Диләуір Зүбәйіровның бабасы негіз салған деп исәпләнә. Бажана елгасы буена урнашкан Зүбәйір авыл халкының үзенең кушаматы да булган. Куыклар дигән кушаматның килеп чыгышын риваятләр аңлата. Имеш, алар тирәендәге авылларга җыйнаулашып барганда, ат арбасына тезелеп утыралар икән. Кем сул якта сул аягын, кем уңда уң якка аягын асылындырып утыра. Шул аякка кызыл эчле галуш кия икән. Арбада калган икенче аякларын бүкләп яшерәләр. Имеш, һәркем аларны җитеш тормышта яши, рәхәтләнеп галуш киеп йөри дип уйласын. Әмма күрше авыллар серләренә төшенә шул. Шуннан аларга буш куыклар кушаматы тагыла. Зүбәйір татар дөньясына Советлар Союзы герое Гатаулла Минаевны бергән авыл. Шулай ук Татарстанның ат казанган артистлары Илгизәр Исламов, Лилия Муллагалиева, шагыйрә Илмира Шәрифуллина өчен дә Зүбәйір кендек каны тамган туфрак.